Саумысыз, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Сез НТР каналында Сәләтеңне күрсәт тапшыруын карыйсыз. Биредә сәләтле шәһәрдәшләребез көч сынаша, сезнең максатыгыз карарга һәм инде үзегезнең бәягезне биреп, ләззәтләнеп утырырга. Озак сузып тормыйча, башлыйбыз. Розат Даутов 66 яшь, Алабуга мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамлый. Озак еллар Югары Чаллы мәдәният йорты мөдире булып эшли. Гомум хезмәт стажы 46 ел. Бай Түбән Кама яклары гармунчыларга инде бүген бездә студиябездә тагын бер оста гармунчы Разат Даутов. Исәнмесез, Разат абый. Яхшы, Ильяс, яхшы. Ничек кәефләрегез? Нормаль, әйбәт, яхшы. Ничә өч гармун алып килдегез? Ике гармун һәм баян студиябезгә. Алар 11 штук. Алар бөтенесе тиеп булмый инде. Өегездә шул кадәр. Әйе. Барысында да уйныйсыз. Барысы да яхшы хәлдәме? Бөтенесе отлично. Миндә начар нәрсә юк. Гармунчыларда шундый әйтем дә бар бит әле. Гармун бер урында уйнамыйча торса, туза, рәте бетә. Бер яңа гармунчы. Әйе. Узан мех бетә башлый. Менә үзегез турында тулырак сөйләп китсәгез иде. Үзем турында нәрсә әйтим? Мин үзем төп чыгышым Мамадыш районының Кызылча авылыннан, Югары Кызылчадан. Ну, менә 63 елны икенче класста укыган чакта, мин үзем 55 елгы. Шунда әти алып кайтып бирде. Уйнап та караган юк ия. Ну, талант бар ия. Вак-төяк. Гармунда уйнаган бар ия. Ну, алып кайтып бирде. Әҗәткә тулыский кып-кызыл 128 сумга баян. Әти тракторист булып эшләде гомер буена. Шул баянны төнне әни өйрәтүен әни өйрәтте. Әни уйныйлар я баянда. Әниегез дә уйный димәк. Әйе. Менә хәзер әни шул төнне йоклау юк. Арча, Шахты һәм яшь имәннәр алар бик авыр көйләр. Мин аларны җырлый беләм, уйный беләм. Шулай шул көйне өйрәнеп беттем мин. Аннан соң иртәгә мәктәп зал класс җитәкчесенә әйткән әни, Азат төшәлми, баялап кайтып бирде әтисе, өйрән әле дип. Рәхим апа өйрәнсен, төшмәсен, уку качмас, өйрәнсен, ташламасын. Өч көн укырга төшмәдем, өйрәнеп беттем, нормально генә. Шулай итеп өйрәнеп киттем мин аны. Уже аннан соң ул яза күчтек инде 5 класска. Шулай итеп укыган чакта 100 кешелек Ленинның юбилей концертына барып 100 кешелек хор әзерләдек ул яз мәктәбендә. Шул 100 кешелек хорны алып барып Мамарста беренче урынга кайттык без. 100 кешелек хор. Әле ул менә сезнең Всегда с тобой дигән җыры ул, живой. Беренче уйнаган баяныгыз исәнме соң ул? Ул баян хәзер минем Тәкәнештә без дүрт бала. Илусы мин, энекәш Тәкәнештә, Райнур, э, Реймә, Алсу, Олъяз дигән авылда яшиләр. Э, Кызылсудан бер километр гына. Менә алар икесе дә җырлый, бик оста, шигырьгә, җырга, моңга бик оста. Но алар гармунда уйнамады. Энекәш даже уйнау буенча кайсы бер ниләрдә мине дә уздырып җибәрә. Бар, шундый талант шәп. Ну, ул баян буенча, гармун буенча китмә инде, бүтән төш, сельпо эшләре белән нитте инде ул. Больница хәзерге көндә дә пенсия булса, больница завхоз булып эшли. Больница шуның өй янында гына. Менә шулай итеп, ул баян хәзер энекәштә. Ул әтинең истәлеге булып, энекәштә тора ул баян. Саклагыз аны. Саклый. Э, Разат абый, инде озак кына сөйләштек. Э, хәзер сезнең кулыгызда, ялгышмасам, моны атыйлар вараксин гармоны дип, әйеме? Э, рәхим итегез, әйдәгез, берәр сыздырып җибәрегез. Яхшы. Эх! Нинди көй яңгырады яңа гына? Бу авыл көесе. Бер, э, икенчесе уйнатылган гармоны, э, беренчесе авыл көе булды инде. Гомумән, бу көннәрдә сез лаеклы ялдадыр инде һәм шулай да нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? О, сөйләсәң озак. Мин бит нәрсә дип әйттем, бик хобби минем. Мин машинага права укымадым һәм хәзер укымыйм. Димәк, сез правагыз юк? Юк. Һәм йөрмисездер бит машинада? Юк, хәзер ник укымадым да укымыйм. Димә? Мин мотоцикл минем җире калды дисең ярый. Дружба, әтием өйләнә өйләнә. Мин дружбаны, дружба инде, хәзер алар ниләр чыга инде. Штилләр ниләр җиңел торышлар. Дробиштерны Уралны мин ярты сәгать эчендә сүтеп җыеп бетерергә могу. Даже төнне җыярга могу мин аны. Пышкыны әйтәсезме? Әйе, дробиштерны. Мотоциклны әйтәсез дип торам. Мотоциклны да дробиштерны. Минем бер тире калмаса мотоцикл. Мин уже не түгел инде. Обидно дигән шикелле. Димәк, әле техника белән дә кызыксынасыз. Обидно. Хәзер бер. Былтыр чикләвек елы булды бит. Чикләвеккә бардым. Бөтен туганнарга бирдем. Чиләк-чиләк бирдем. Киптереп нитеп. Минем өйдә әле сүтелмәгән мич тора. Газда булмый. Чикләвекне киптереп. Мич кирәк. Мич тә кипкән ни әйбәт. Аннан соң мотоблок алдым. Новошминская, малай Новошминская. Үзенең хәләл кибете бар, Әлхәят дигән. Үзе ит кибете тора, хәләл. Менә шул малай алып бирде мотоблок. Шул мотоблок белән урманнан 2 километр ярымсыя коры усаклар ташып, 5 елга җитәрлек утырым гына бар. Мунчага. Основной өйдә авылда бит мунча инде хәзер. Сез карантинга бик каты әзерләнгәнсез ахрысы. Юк, болай инде бер кызыккан хобби бит. Жалко просто. Авылда тормыш кайный инде ул һәрвакыт, әйе, һәрвакыт. Менә шулай итеп минем ул утырым былтыр булды, өй чикләвек. Быел чикләвек буламы, Разат абый? Әйтә алмыйм, ул 20-30 елга бер була ул. Ну, ел Димәк, саен да була. узган ул. елны булдымы? Ул бик әз була ул. Ел саен да була ул, бик әз. Миңа эләкмәде ни өчендер. Ярар, сау булсак, менә гөл артыннан көчләр җибәрмим. Амин, ярар. Киләсе очрашканга кадәр алайса булыр әйме? Әйе. Э, алайса соңрак тагын сөйләшербез, Разат абый. Киләсе уен коралына күчик. Безнең чиратта бит э, Саратов гармоны. Дөрес шулай аталамы? Саратовский инде, әйе. Соңрак э, тагын сөйләшербез әле, Разат абый. Менә кулыгызда э, Вараксин гармоны дидек, тегендә безнең читтәрәк Саратов гармоны тора бит, әйеме? Аңа да күчик әйдәгез. Ул безнең гармуннарның иң авыры дисәң ялгышу булмас, чөнки телләре күп тә түгел, ләкин кайсы якка тартасың, башка нота чыга. Аны гармунчы аңлар инде авыр икәнен. Сез менә шушы үзенчәлекле уен коралында уйнарга ничек өйрәндегез? Бу Саратовскийны минем өйдә яшел яшел. Яшел төстә. Аның шигыре бар бит. Саратовский яшел гармун, көмеш кыңгыраулары, шул көмеш кыңгырауларның кичке яңгыраулары әллә ничә дә күңел дип. Бар шундый шигырь. Ә монысы кызыл төстә. Мин миңа тегесен бүләк иткәннәр. Монысын сатып алдым. Тегесен бүләк иткәннәр, где-то бер 90 еллар тирәсендә тоже. Дә, өйдә. Шунда өйрәнә башладыгызмы? Әйе, шуннан ничектер бер кешедә уйнап караган идем аны. Бер дуста. Ул аны үзе уйнамады, аны сатмады да. Өйдә өй җиһазы сымак. Хәзер шуннан сатасы килмәде. Хәзер шуннан мин иттем дәген. Ой, дип әйтәм, уйнап карыйм әле. Шуннан китә-китә авыр өйрәнүе, авыр өйрәнүе. Өйрәнгәч, уйнау җиңел. А, өйрәнгәч, өйрәнгәч җиңел. Теге русча әйтмешли, тяжело учение, легко в бою. Э, Роза абый, рәхим итегез, әйдәгез. Мин уйнадым, э, бер күплек Минзәлә көйсен. И аннан соң Сабантуй көйсен. Рәхим итегез, әйдәгез. Сабантуйга җитәр. Алла боерса, тиздән. Әфәрин. Рәхмәт бик зур үзегезгә дә. Э, димәк, өегездә ничә гармун бар дидегез? Двухрядка бар, бишрәтле баян бар, концертный. Ә менә ни өчен сезгә шулай күп гармун соң? Э, кемдер әйтер, җиткән бит инде бершәр монысы, монысы дип. Э, безнең инде культура хезмәткәрләренең зарплатасы әйтмәсен, ташка өчен генә дөресен әйткәндә. Ну, шулай да э, теләгән теләгенә ирешер дигән шикелле, нинди нинди күрәм баянны. Гармунны. Гармун баянны нәрсә күрәм? Все, миңа алга кирәк, минеке булырга тиеш бу. Бу сезнең э, коллекционер хисе инде. Әйе. Биш кәрәтле баянны үземнең бик дус Нижегамска абыйлары мәрхүм булды да, сатсак, тагын акчасы әйбәт ди. Бу акча бары булырга бетә. Раз абый, э, абыйның истәлеге булыр дип, миңа бирделәр. Менә шул шул баян бар монда биш рәтле концертный баян, бик яхшы баян ул, регистрлы. Сезнең бит аңлавымча музыкаль белемегез бар. Бар, алай бара бетердем. Ага, кем кем э, кемгә бетердем? Харабай дирижер, ул районда юк андый ни, миндә генә. Ә менә сезгә бу мөһим булдымы менә шул музыкаль белемне алу? Аннан башка да уйнар идегезме? Җиңел җиңел бүлекләр дә бар, җиңел бүлекләр дә бар. Мин алдым авырны, Харабай дирижер иң авыры ул. Сольфеджио тегесе Ә ни өчен иң авырын? Менә шундый авырны мин җиңә тиеш. Ага. Мин шундый принцип куям үземә. Җиңел әйбер эзләп йөрмәм мин. Менә, менә шуны Алабуганы 75-тә кердем, 78-дә бетердем. Менә шуннан бирле. Менә хәзер 73 елның 16 январыннан эшли башладым клубта. Менә уже считай 29 ел китте январда. Димәк, Задержка юк, өзеклек юк, бернинди нәрсә юк. Сез клуб мөдире булып эшлисез. Әйе, директордан бу торы. 16 елдан бирле мин хәзер Туба белән Чапчак клубларында баян составында торам. О! Булды җитте. Бөтен җирдә өлгерәсез. Әйе, кирәк. Сорыйлар бит, халык. Даже Чапчаклар сорыйлар икән. Разат буламы бу концертта? Димәк, барабыз. Бакчага вакыт каламы соң, Разат абый? Клубта эшләп. Бакча безнең хәзер бит бакча ул нитү бит мал туара сормаңда. Менә быел да ярты бакчаны артыктым. Бүтән нәрсә утыртасың инде, бәрәңге. Әйе. Бик хата аягы түгел бит. Ага. Менә мин кичә иртәгә утырттым бер сәгать ярымда. Хатын белән икәү кул белән утырттык кирәк белән. Сезнең дә теге мәзәктәге сыман түгелме соң? Сез гармун уйныйсыз, хатын бәрәңге утырта. Ни өчен хатыныгызга булышмыйсыз, ни гармунда уйнап утырасыз дигәч әйткән бит. Ул гармун уйный белми бит дип. Сез дә алай түгелме дим. Юк, белеп Зөләйха һич тә күрмәсен. Тагы хатын Зөләйха һич тә күрмәсен тагы. Баян Хатын гармун уйный белми бит. Менә шулай. Э, безнең бит әле баян да калды. Әйдәгез әле ахырдан менә иң авыр үзебезнең э, уен коралына баянга күчик. Баян, баян ул минем төп инструмент инде. Баян. Әни өйрәтте бит. Әни, әни хәзер бу баяннарны күрсә, шаккатып китәр иде. Әти дә әни дә мәрхүм инде. Урыны оҗмахта булсын, әйе. Хәзер уйнаячак көем Әнинең яраткан көесе бу. Әни хәзер мәрхүмә инде, урыны оҗмахта булсын. Олыязда яшәүче сеңлекәш Алсу җырлый бу җырны тагы. Әнинең истәлек көесе дип, әнинең сөйтеп саклаган сымак инде. Менә бу уйнасак көем шушы көйне. Кызым Гөлназ белән әнигә нең рухларына дога барып ирешсен, дога булып ирешсен. Әфәрин, рәхмәт бик зур, бик матур, тирән сагышлы көй булды. Э, Разат абый. Әйе. Разат абый, инде безнең тапшыруыбызны карап барасыздыр, берничә чыгарылышын булса да. Берсе дә калмый. Рәттән. Рәхмәт, рәхмәт иң зур. Катнашучыларыбызга берәр теләгегез бармы? Э, нәрсә әйтә аласыз катнашучыларыбыз турында? Болар инде хәзер сезнең көндәшләр булып чыгалар инде. Мин монда узын өчен дә килмәдем. Мин просто сезнең бу шушы э, мине оештырган өчен бик рәхмәтлемен. Ни өчен дисезме? Потому что әллә нинди, әллә кемдә әллә нинди талантлар бар. Менә сез шуларны ачасыз. Әйе, әйе. Сез шуларны ачасыз. Аша башладыгыз. Башладык кына. Әйе. Потому что э, кабатлап әйтәм, бик күп талантлар. Инде итеп, даже күршесе белми, күршесенең нинди талантын. Шулай шул. Әйе, без һәрвакыт әйтәбез, өйдә качып утырмагыз, сәләтегезне күрсәтергә килегез. Булырга тиеш түгел. Һәркем үзенең сәләтен күрсәтергә тиеш. Дөрес. Һәркем аңа туганы буламы, күршесе буламы, халык буламы, бәясен бирсен, нитсен. Ну, э, актыгы э, йомгаклап шуны әйтәсе килә. Талант дигән нәрсәне берничек тә бетереп булмый. Һәм талант бөтен кешегә бер төсле бирелми дә. Һәркемнең үзенең таланты. Дәрәҗәсе дә, үзенчәлеге дә. Менә җир шарында ничә миллиард кеше, ничә миллиард талант бар. Һәм ул нинди тармакта. Менә шулай. Менә шулай. Разат абыйның э, фикере аңлашылды. Чакыру өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачылар, сезгә дә Разат абыйның чыгышы ошаса, тавышларыгызны бирсәгез була. Рәхмәт. Чыннан да Разат абый әйтмешли, сәләт ул һәркемгә бирелгән зур бүләк һәм һәркемдә ул үзенчәлекле. Аны бары тик күрсәтә белергә һәм үстерә белергә кирәк. Гадәттәгечә сездән гаризалар көтеп калабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Сезнең белән Ильяс Шәяхмәтов иде. Исән-имин булыгыз.